Кайнар сәлемнәр хәзерге вакытта телевизор каршында булучы кадерле дуслар. ТМТV каналында төп һәм иң мөһим музыкаль биеклек хит парады. Инде гадәттәгечә бүгенге атнаның көчле унлыгын җиткерермен мин, Ранил Нуриев. Кызганычка каршы, бүгенге тапшыруны мин бик күңелсез хәбәрдән башларга мәҗбүр. 26 гыйнварда Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты, Татар җыры фестиваленең лауреаты, безнең хит парадның якты йолдызы Вәсилә Фаттахова безнең арабыздан китте. ТМТV каналы туганнарының, якыннарының, дусларының зур кайгылары белән уртаклаша. Шушы тырыш хезмәтең, моңлы җырларың өчен зур рәхмәт сиңа, Вәсилә. Без сине мәңге онытмабыз. Авыр туфрагың җиңел булсын. Туган якка юл тотамын, туган як. Иң гүзәл газиз якка, туган як. Жир җилекләре пешкән чак, туган як. Ашыгам каенлыкка, туган як. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз генә. Каенлыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Чәчәкләрнең ниндие юк, туган як. Хуш исле аллы гөлле, туган як. Бу якларга бер кайда да, туган як. Һичтиңнәр булмас төсле, туган як. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз генә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнылыкта сайрый кышлар, сайрый кышлар, бер туктамый үздереп. Узакламам, кайтырмын мин, кайтырмын. Торып булмас көттереп. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз генә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз генә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз генә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түз генә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнылыкта җилек пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Бүгенге тапшыруда без артистларның тормышына социаль челтәрләр нинди йогынты ясауы хакында сөйләшербез. Гомумән, алар интернет белән кулланалармы? Куллансалар, нинди дәрәҗәдә? Бу сорауларга җаваплар алдагы сәгатьтә. Һәм инде традиция буенча тапшыруыбызның күңелле өлешенең берсе. Мин сезгә бу атнаның премьерасын игълан итәргә әзер. Дуслар, хәзер бик кызу булачак. Чөнки музыкаль биеклек хит парадында Ландыш,
Илназ бахышын интернет мөһим нәрсә. Аның көненең 30-40% вакытын социаль шелтәрләр алып тора. Ләкин әйтеп үтәргә кирәк, җырчы интернетны аралашу өчен түгел, ә эш буенча куллана. Илназны ВКонтакте сайтында да, Instagram шелтәрләрендә дә табарга мөмкин. Ә музыкаль биеклек хит парадында Илназ бүген 9-нчы урында. Яқты дүниялардан туймасақ та, қабат туып болмый яңадан. Кіші бір қат туа, бір қат яши, тик бір қабат ките дүниядан. Келешекні алдан біліп болмый, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Мақы болулары дүрістір ул, бір кеткенлер кері қайтмайлар. Не халде барып сұрап болмай, өзілері де қайтып әйтмейлер. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Bütün нәрседен құлақ қақпады, bütün нәрседен бір нәрсе қалмады. Рахмет директорымызға шул кішейттенде шушындығы қотмейді. Урамда қалдырмады, рахмет. Ағайынлерге де керек қазір. Біреуге кіші керек түгіл, өзінің семьясы өзіне жеткен. Көпмі яшәсәк тә ғұмырләрні, нектір язып болмый яңадан. Язмышылар бит безнең маңғайларға, әнкәй сүті білән язылған. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір күрешу өзі бір ғұмыр. Бір күрешу өзі бір ғұмыр. Хания Фархиның сүзе буенча информацион технологиялар заманында интернет белән куллана белергә кирәк. Шуңа күрә Хания ханым заман белән бер аяктан атларга тырыша. Җырчыны WhatsApp'та да, ВКонтакте сайтында да һәм Instagram'да да табып була. Шәхсән мин Хания ханымны Instagram шелтәрләрендә гел күзәтеп барам һәм кызыксынулары булучыларга да киңәш итәм. Баламның балалары җыры белән Хания ханым сезнең экраннарда.
Игілігіне болсынlar, шул хақта бар ойларым. Өзі баламынан қадірлірек, баламының балалары. Ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Өзі баламынан қадірлірек, баламының балалары. Ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Баламның балаларын насип булды күрерге, бишіклерді тибіретірге, иркелерге сүйерге. Өзі баламның қадірлірек, баламның балалары. Ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Өзі баламның қадірлірек, баламның балалары. Ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Байлық яшьләргә шундый киләчәгең барда рәхәтләнеп яшәргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары. Яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары. Яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Баламның қадірлірек, баламның балалары. Яшілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Өзі баламның қадірлірек, баламның балалары. Яшілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Өзі баламның қадірлірек, баламның балалары. Яшілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Яшілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағы. Әлфинә Әзғамова элек интернет белән бик мавыкканын сөйләп узды. Ләкин бу мавыгу аның күп вакытын җәлеп иткәнен аңлагач, интернет челтәрләреннән ул баш тарткан. Хәзерге вакытта Әлфинә ханымның социаль челтәрен администратор алып бара. Җырчы үзе атнага нибары бер генә кирип чыга икән. Әлфинә Әзғамованы каршы алыгыз.
başımdan Feriştem yaşayışım Xuday saklasın özünü Kaderli yakın kışım Nik bulmadın yazımda Sanduğaşım tağımda Nazlar idim, siyer idim Sayratı bağlarımda Nik bulmadın yazımda Sanduğaşım tağımda Nazlar idim, siyer idim Sayratı bağlarımda Ник bulmadın yazımda Sanduğaşım tağımda Nazlar idim, siyer idim Sayratı bağlarımda Nik bulmadın yazımda Sanduğaşım tağımda Nazlar idim, siyer idim Sayratı bağlarımda Nazlar idim, siyer idim Sayratı bağlarımda Sayratı bağlarımda Ринат Рахматуллин социаль шелтәрләрдә утырмаса да, безнең заманда интернет кирәген аңлый. Чөнки 21нче гасырда интернетсыз мөмкин түгел ди ул. Ә интернет югала калса, җырчы бер дә борчылмас иде. Мин интернет булмаган чорда үстем. Шуңа күрә миңа җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Ә хәзерге яшьләр интернетсыз яши алмаслар дип сөйләп узды җырчы. 6нчы урынны яулаучы Ринат Рахматуллин сезнең экраннарда. Kim yazgansın bu turmuşni Kim kitabın okugan Birevler yaşı gürletip Kimlerdir artta kalgan Kimgedir birgen barında Maturun rahatligin Kaybirleri anlamaylar Nige dip yaşagenin Nigesin turmuş nigesin Tigiz tügel barsına Kişi bir iki yaşami Şuna küngül yarsıyla Bir sen birinde ömrüne Gürletip yaşasınlar Jir yüzü olsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Ekiyetey bulsaydı Turmuşның iştəligi Qaygı həsrət görmüşələ Yaşasan güneydi Bu dünyaga barыбызda Qunaqqa gına kilgen Jırlık şayarışır Alğanın Xuday bilgen Nigesin turmuş nigesin Tigiz tügel barsına Kişi bir iki yaşami Şuna küngül yarsıyla Bir sen birinde ömrünü Gürletip yaşasınlar Jir yüzü olsun bir bütün Biz tuğanlar desinler
bilir idin barında, lekin ul yazılgan indi Әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгәнди, бер кайчан кайгырмагыз. Якыннарның кадерен белеп, дуслардан аерылмагыз. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына? Кеше бит ике яшәми, Kuңа күңел ярсыйла, бирсәң биринде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz tuğanlar desinler. Бишенче урынны яулаучы Латыповлар гаиләсе интернет-ресурс белән бик еш кулланалар. Һәм интернет челтәрләр аларның көннәренең 70% вакытын алып тора. Ләкин булар барысы да эш белән бәйле. Чөнки җырлы моңлы пар әлеге вакытта өр-яңа программа өстендә эшлиләр. 21 гасыр булгач, барлык оештыру моментларын интернет ярдәмендә башкаралар алар. Латыповлар гаиләсен рәхим итеп үз экраннарыгызда каршы алыгыз. Kullarıma alıp padişahım bulla
Зөфәр Хайретдинов бу атнада хит-парадта үзенең позицияләрен біраз гына биреште. Бүген ул 4нче урынны яулый. Интернетка килгәндә ул аның белән бөтенләй кулланмый дип әйтсәң дә була. Бар көненең 5-10% вакытын алып тора. Интернетсыз яши алыр идегезме соравына, элек яши идек бит дип җавап кайтарды Зөфәр әфәнде. Музыкаль бейеклектә Зөфәр Хайретдинов. Şişmegine bulup başlansa da yarlarına sıymay ağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gittiler yamansın. Raşalar iki kaynar yürek yarlarında anın kiş bulgaş yaraya bara güzel yaşlek ömür uzak uyağım su sarı kızların Dağına kadar kaynar yüreklerinin vəhdələrin tınlay ağım su. Şən күңелдән vəhdələr birişkəş ayrılılar bigərək yamansın. Ömür uzak uyağım su sarı kızlar indi kulan suza şuna ahırı күңелем маңсу. Ömür uzak uyağım su sarı kızlar indi kulan suza şuna ahırı күңелем маңсу. Sarı kızlar indi kulan suza şuna
Үткән атнада 9-нчы баскычта булган Иркә янәдән лидерлык позициясын яулый. Бүген ул 3-нче урында. Интернетка килгәндә күптән түгел җырчы үзенең ВКонтакте сайтындагы төркемен юк итте дигән мәгълүмат тамашачылар арасында ыгы-зыгы тудырды. Араларында Иркә сәхнәдән китә дип сөйләүчеләр дә шактый булды. Без сезгә бу вакыйга белән бәйле булган барлык яңалыкларны җиткереп торачакбыз дип сүз биргән идек. Һәм ниһаять, Иркә ВКонтакте сайтында үзенең официаль төркемен ачты дигән куанычлы хәбәр җиткерәбез. Иркә махсус шушы төркем өчен видео чакыру яздырды. Дуслар, җырчы барыгызны да үзенең төркемендә көтеп кала. Матурларга кызыкмагыз, таянығыз акылларга. Алдынмагыз, алмаштырып кимешләрне алтыннарга. Кимешләрне алтыннарга. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныма тең йөрәгемә пар булсын дигән идем. Йөрәге дә үзе кебек матурдыр дигән идем. Матурдыр дигән идем. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Арадан калган топны авыр-авыр тулары. Әрнүләргә дучар итте сине яратулары. Сине яратулары. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Нәфкат Нигъмәтуллин бөтенләй интернет белән кулланмый. Интернет аңа онлайн режимда шахмат уйнар өчен генә кирәк. Ә менә җырчының тормыш иптәше Рәмзия ханым интернетка карата бәйлелеге бар икәнен яшермәде. Җырчы белән ничек аралашып була икән соравына җавап кайтарабыз. ВКонтакте сайтында җырчының тугры фанатлары нәфкатькә багышлап төркем җыйганнар. Җырчы алар белән аралаша һәм сез, дуслар, теләгән мәгълүматны шуннан яки безнең музыкаль биеклек тапшыруыннан белә аласыз. Күзләрең сирин төсле җыры бу атнада 3-нче урында.
Sönüp koyulla kuk yüzünün yaşıday Yıldız yıldız kugün yılar Kuzlarını yaşırma Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tuzu Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tuzu Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Kuzlarında kuk sirinler Kuzlarında kuk tısı Sirin tısı sirin ise Yazlarda yaşlık hissi Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tısı Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sarılsam kuzlarını zəngar kukka qararımın Kuk sirinday gündagına qararşanı tabarımın Sırlarımını söylerdim Kuk sirin kuklar tuzu Kukka qarayımın sina qarayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tuzu Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tuzu Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarımını söylerdim Kuk senin kuklar tuzu Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday gizli Kuzların sirin tuzlu Келесі резидентқа көшкенше яңадан сіздің исігізге түсірем. 2 апрельда Пирамида концертлар залында TMTV каналының бүләкләү тантанасы узачак. Музыкаль бейіклік хит парадының нәтижелері һәм TMTV каналының рейтинглары буенча кем премияга лайык булуы билгеләнәчәк. Бу премияга мөгаен Илсия Бәдретдинова да лайык булачак. Вакыт күрсәтер. Әлегә Илсия Бәдретдинова бу атнаның музыкаль бейіклік хит парадының лидеры икәнен төгәл билгеле. Каршы алыгыз, дуслар, 1-нче урын. Olmuştan akşa yaratan akşa beni yaratmay Küpmegene tırışsam da verdiğine de artmay Elleriyle reşlep karım kesene akşa dolmay Benim boyak yallansam da nigedir bayap olmay Olmayın de bulmagaş sabahlarda durmagaş İşmezsem birer tuğanım kazanda utarmagaş Olmayın de bulmagaş Aktanışta durmagaş İşmezsem
сабыр идем. Күршеләрне утка салып, Мерседес алыр идем. Зур итеп йорт салыр идем, диңгезгә барыр идем. Аннан кайткач хәергә дә 100 тәңкә салыр идем. Булмый инде булмагач, сабаларда булмагач, ичмасам берәр туганым Казанда утырмагач. Булмый инде булмагач, Актанышта тумагач, ичмасам берәр абыем зур яшәллек булмагач. Ай, бип карыйсың. İçmezsem birer tuğanım süt jiyuşa bulmagaç. Bağmayında bulmagaç, elmetlerde bulmagaç. İçmezsem birer abıyım zor iftenlik bulmagaç. Eşlep bayıp bulsa akta bular idi akşalı. Küpme jigelep tartsa da kiyerge yük şalvarı. Akşa deyip şabız yağılgan şıpardayıp. Tarmasalar orta dedep bu ilde bulmay bayıp. Balmayında bulmagaş, sabalarga dumagaş. İçmezsem birer tuğanım Kazanda utarmagaş. Balmayında bulmagaş, Aktanışta tulmagaş. İçmezsem birer abıyım zor neşerlik bulmagaş. Bulmayında bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay zurap zayanı bulmagaş. Bulmayında bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay zurap zayanı bulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay zurap zayanı bulmagaş. Дуслар, шулайтып бу атнаның унлыгын да билгеләдек. Келесі атнада нәқ шушы вакытта артистларыбыз белән бәйле булган яңалыкларны һәм инде музыкаль биеклекнең кызу көрәшендә кем нинди позицияләр яулаганын сезгә җиткерербез. Социаль челтәрләр күп вакытыгызны алмасын һәм тере аралашуның кадерен белеп яшик. Матур көннәр телим барчагызга да. Сезнең белән булдым мин, Ранил Нуриев. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.